Мәшһүр җырчы, оста тальянчыдан илаһи моң акты төгелде. Сезнең җырлар аша безнең күңел рухилыкка, күккә үрелде. Тальян моңы гына калды хәзер, кайтавыздай җонда яңгырар. Җан елавын урман сизде кебек, яфрак яшьләр җиргә тамдылар. Һәр җырыгыз шундый җылы иде, күңелләргә керде агылып. Гомерегездә балкып, йолдыз булып, җырлап кына үтте атылып. Дөнья бетми, йолдыз сүнү белән, тик яктылык кими сүрелә. Сез булмагач, җырлар агылса да, бушлык калды безнең күңелдә. Легендар җырчыбыз китте, моңсыз калдырып җирне. Чын йөрәктән җырлый иде ул җырлаган һәр җырны. Фән абый, юк, ышана алмыйм, ник соң бик аз яшәде. Кулларында тальян гармун якты эзле яшнәде. Әрем исе, әрем тәме, сандугачы, җилфере, кирдем карурманнарга, моңлы иде һәр бире. Аның күңелендә булган 7 буын җылысы үзе китте, җыры калды. 7 буын җырлыйсы. Көтмәгәндә китеп барды. Фән агай да дөньядан. Син бит безнең күңелләрдә яуладың хөрмәт һәм дан. Башкортстанда тудың, ямле сөн буйларында иҗат юлын дәвам иттең безнең Татарстанда. Салават, җәлилләр данын тараттың күп илләрдә, татар башкорт моңын, көйен җырладың күп җирләрдә. Үзеңә генә хас булган үзенчәлекле тавышы, тальян тартып җырлаулары гүя шишмә агышы. Герман көе сарманайны тыңлап кемнәр җыламас. Мәзәк хәлләр сөйләгәндә кемнәр икән йылмаймас. Син чыннан да халыкныкы, булдың, булып калырсың. Аяз күктән безгә карап, йолдыз булып балкырсың. Моңлы сандугачыбыз син, Вәли Әхмәтов фән. Тик арабыздан китүең безнең өчен бик жәл. Тальян гармуннарыңны сыздырып уйный идең. Азакка күргән чагымда бик ылыгайдым дидең. Татар башкорт халкының син яраткан улы. Сагынып искә алырбыз, булырбыз тугры. Никләр ашыгып киттең соң якты дөньядан. Колакка синең җырларың ишетелә һаман. Көтелмәгән югалтулар авыр йөрәккә. Синдәй шәхесләр үзәкне өзә бигрәк тә. Хуш, бәхил бул, тыныч йокла, Алла бәндәсе. Бүген сине озатырга килгән һәммәсе. Саубуллашыр вакыт килеп җитте. Сүрәтеңә карый күзләрем. Җырласаң да җирдә бик күп җырлар. Калгандыр күк әйтер сүзләрең. Ишетмәбез инде сүзләреңне. Тумый калды туар җырларың. Кем уйлаган көзге матур көндә саубуллашу җыры туарын. Тик бу җырны булмый җырламый да, каршы барып булмый язмышка. Үкенечле, ләкин гомерләрне кире бурып булмый ялгышта. Җырларыңда кайт син кабат-кабат, бер кем шикли алмас анысын. Күңелләрдә кабат кабынырсың,
яқты йылдыз булып янарсың. Бисмилладан башладым бу бәйтнең башларын. Эй фәрештә, неге алдың Фән абыйның жаннарын? Матур җырлар җырлый идең, моңлы тавышың белән. Без яратып тыңлый идек сине чын күңел белән. Бөтен халык ятим калды бу фани дөньяларда. Аллаһым ярдәмен бирсен якын туганнарына. Ләхет тактасы каплап куйды соңгы урыннарыңны. Бер Аллаһы кабул итсен кылган дугаларымны. Сезгә диеп бәйет яздым, барсын бер дуга булып. Сират күперен кичкәндә булсын таяныч булып. Җырлаган җырларыңны тыңларбыз сагыш белән. Согынып искә алырбыз һәр аткан таңнар белән. Җыр агыла биек сәхнәләрдән, кулларында булыр тальяны. Фән абыйның җырын тыңлаганда әллә кая китә уйларым. Җырчыларны сандугачлар диләр, тиңләр идем аны бөркеткә. Тавышлары җирдән алып менә таулардан да биек үрләргә. Тальянының моңы чишмә булып, шилтірәп ага йөрәк түренә. Күңелемне әйләндереп сала, күзләремнән яшьләр түгелә. Җыр өзелде кисәк, көтмәгәндә, ятим калды моңлы гармуны. Йөрәкләрне авыр хәбәр телде, яткар булып калды җырлары. Фән абый дип üzülüp тордык, якын итеп, хөрмәт итеп, моңлы итеп уйнауларың күңелдән бер дә китмәс. Җан атып, татар башкорт дип ошыпла йөрүләрең, сарманайыңны онытмыйк, күңелгә бик якын җыр. Тыныч йокла Фән абый, урының оҗмахта булсын, узак еллар күңелләрдә, йөрәкләрдә саклан син. Бүтін тәнем җаным биреп, тыңладым Фән абыйны. Үзе генә түгел әле, җырлый хатта гармуны. Каян чыга шундый моңнар, чишмәдәй агамыни, ушым китеп тыңлыйм аны, йөрәгем янамыни. Ходай биргән бар гомерне туктамый җырлый бирдең, онытылмаслык җырлар белән моңлы сандугач булдың. Уйнадың син гармуннарда матур озын көйләргә. Ул көйләрне онытмабыз, калсын мәңге сөйләргә. Мәшһүр җырчы, тальянчы Фән Вәлиәхмәтов ул. Мәңгелеккә күзен йомды, ишетте халык бүген. Кеше күңеленә кергән талантлы моң иясе. Колакларда чыңлап тора җырларының һәр берсе. Кулларында тальян гармун тора күз алларында. Үзе уйный, үзе җырлый, кем генә булдырала. Моңлы итеп җырлаганы колак төбендә чыңлый. Арабыздан китеп барды. Күңел һаман ышанмый. Башкортстан, Татарстан горурлыга иде ул. Халык артисты исемен яулаган кеше бит ул. Башкортларга, татарларга зур югалту булды бу. Урыны булсын оҗмахта, теләгебез бары шул. Бүләгегез кулларымда калды. Ә үзегез китеп баргансыз. Җыр моңыгыз белән һәр татарның йөрәгеннән урын алгансыз. Җыр дөньясын ятим итеп китеп бардың. Тынып калды Талияның, сары сагышка салдың. Моңлы сандугач идең бит татар башкорт халкының. Ничек кенә кабул итик бу хәбәрнең салкынын. Син киткәнгә күзләр моңсу, күзләрдән яшьләр тама. Үзең киттең, якты булып, юылмас эзең кала.
ышанасы килми, сине һаман күзләр сәхнәдән эзләр. Урының оҗмахта булсын, кирәкми башка сүзләр. Туганда ук моңлы итеп, аваз сала дөньяга. Фән дигән исем бирәләр, күмәр диеп моңнарга. Фән абыйның тальяны калмады бит үзеннән, Казан, Уфа җырлары төшми аның теленнән. Җыр сөюче татарың, моңлы синең башкортың, синең белән горур булды Агыйделең, Иделең. Тынып калган хәзер гармун, кемнәр уйнарлар икән, йөрәгемнең сагышларын ничек басармын икән. Яңгырый аның көйләре авылым иләрендә, яратты аны халкым, калыр мәңге күңелләрдә. Якты йолдыз булып яндың да син, яшнәп яшнәгәндә атылдың, мәңгелеккә ташлап китсәң дә син, үлмәс улы булдың халкыңның. Моңнарыңа төрдең күңелләрне, җырларыңда йөрәк җылысы. Гомереңне саклап кала алмадык, үткер булды әҗәл кылычы. Китсәң дә син, дустым, мәңгелеккә, җырларыңда кабат кайтырсың. Төнен йолдыз, көндез кояш булып, алсу таңнар булып атырсың.